Biz imamlar Kavan Arты мәчетенең без дуңгызчылык комплексы төзүгә каршы чыгабыз. Ни өчен? Чөнки ул Коръәндә, хадистә харам. Безгә мусульманларга дуңгызны тоту ул безне мәсхәрә итү. 3 авыл каршы чыкты. Татарлар каршы чыкты. Без аларның белән каршы чыгабыз. Ни өчен? Чөнки без татар халык, без бер халык. Син татар Казанда торсан, авылда торсан, әгәр дә синең проблемалар булса, сине мәсхәрә итәләр. Синең динне мәсхәрә итәләр. Синең милләтне мәсхәрә итәләр. Син каршы чыгарга тиеш. Без татар халык бер халык. Син татар булсан, син дә каршы чыга. Син дә үзенең фикерен әйтә. Безнең бабайлар 400 ел сугыштылар. 400 ел иманны тоттылар йөрәктә. Ла илаһа илляллах Мухаммад Расул әйттеләр. Хәзер безнең балаларны жул дуңгыз этне белән ашаталар. Халык ничә тапкыр чыкты. Анда мулланы türmәгә утырттылар. Намаз укырга бирмәделәр. Халыкны үзенең глава администрация ишетелми. Алай бит ярамы. Анда әбиләр бабайлар чыктылар. Үзенең фикерен әйттеләр. Бу без бит Россия дәүләтеннән торабыз. Безнең президент Путин нәрсә әйтте? Учитывать национальную религиозную данную населения. Каямында учитывают. Халык каршы чыкты, ничә тапкыр чыкты. Ни өчен аларны ишетмиләр? Ни өчен аларны аңламыйлар? Алай бит ярамы. Шул дуңгыз комплексны анда башлыйлар, аннары Лаиш районынан, Арска районы, башка районлардан төзеп башлыйлар. Аны бит альтернативасы бар, альхамдулилlah. Аннары шул комплексны төзергә анда бит банкта акча алалар. Бу экологический катастрофа беренчедән, бәрәкәтсез икенчедән. Безнең Кабан Арты мәчетеннән 400 кеше кул куйды. Нәтиҗә уңышлы булачак. Чөнки бу хорлыкка без риза түгел. Безнең Татарстан Җумһуриятыбызда бу эшкә без каршы. Сәбәбе ислам фикһының нуктаи назарыннан карасак, бу харам эш. Харам ризык аиләгә керә икән, бәрәкәт китә. Бу мубарак ерләрдә харам булмасын. Татарстан ул дуңгызстан түгел. Бер качан да дуңгызстан булмаячак. Бунарга без каршы киләчәкбез. Безнең татар мәдәниятына, милли горурлыгыбызга бу каршы. Татар халкын хөрмәтләмәү була. Һәм көрәшебезне дәвам итәчәкбез. Пенза өлкәсендә безнең тәҗрибәбез бар. Пенза өлкәсендә яшәгән татар халкы, мусульман халкы рөхсәт бирмәде комплексны төзергә. Ул комплекста 2 миллион дуңгыз теләделәр асрарга. Гаризалар язылды, yani imzalar toplанды, һәм күп адымлар бу юнәлештә булды, нәтиҗә бар, комплекс төзелмәде. Yani губернатор бу эшкә риза булмады, үзенең ризасызлыгын белдерсә дә, ләкин безнең милли мәнфәатыбыз губернаторның теләгеннән үстен чыкты. Әгәр дә файда булмаса, телевидениегә барабыз, телевидениедә сөйлибез, Путинга хат язабыз. Альхамдулилlah татарлар башка регионда торалар. Бүтүнсе татарларны бастырабыз, иншалла.